Ишимбай районы. Бында тәүгеләрдән булып 1932 елда 702 скважинанан нефть фонтаны агыла. Ишимбайдың тарихы илебез, республикабыз елъязмаһының олы вакыйгаларга бай һәм сагу биттәре ул. Ишимбайга нигез һалыну тарихын кара алтынһыҙ күҙ алдына килтереп булмай. Икенсе бакы дип аталган Ишимбай нефте Бөек Ватан һугышы йылдарында безнең һәр өсенсе самолетты тәэмин итеп, Бөек Еңү гәүдәнең тос өлешен индерә. Халык хәтерендә Ишимбай башҡорт нефтен тәү башлап асыусы икенсе баҡы булараҡ һаҡлана. Ишимбай ере бик күп һәләтле шәхестәр үҫтергән изге һәм йомарт ер. Бында йәшәгән халык йыр-моңға маһир. Бөтә донъяға билдәле шәхесебеҙ Әхмәт Зәки Вәлиди лә районыбыҙҙың Көҙән ауылында донъяға килгән. Бөгөнгө көндә Көҙәндә башҡорт халҡының данлыҡлы улы Әхмәт Зәки Вәлидиҙең музейы эшләй. Күренекле ҡылҡәләм һәм буяуҙар оҫтаһы Ишимбайлы Иван Павлов ижад иткән картиналар аша бик күп арҙаҡлы рәссамдар тәрбиәләнде. Рафаэль Ҡадыров һәм Камил Ғөбәйҙуллиндың, уларҙың икеһе лә Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаттары, эштәре бөгөн сит илдәрҙә һәм Рәсәйҙә шәхси коллекцияларҙа һаҡлана. Һаумыһығыҙ, Матур ТВ телеканалын ҡараусы дуҫтарыбыҙ. Һеҙҙең менән Матур Боң илендә тапшырыуы. Бөгөн без Ишимбай районына килеп җиттек. Һәм сезгә барығыҙға да ялҡынлы, ҡайнар сәлам! Ҡызлар, кәйефләрегеҙ нисек? Һәйбәт. Афарин. Әйҙәгеҙ шундай күтәренке кәйефтә тапшырыуыбыҙны башлап ебәрик. Ҡайттым бына тыуған яҡтарыма, үҙгәргәнһең тыуған ауылым, шулай да үткән уҡмаҡтарҙың һәр береһен аҡтың ҡанының, шулай да үткән уҡмаҡтарҙың һәр береһен аҡтың ҡанының. Мин бер мәлдә ялан аяҡ саҡҡан, ауыл осондағы силәмдә, яңы йорттар балҡып ҡаршы алды, алыҫтан уны күреп сәләмләп. Яңы йорттар балҡып ҡаршы алды, алыҫтан уны күреп сәләмләп. Яҡын бында миңә һәр бер урам, һәр мөйөшө, һәр бер уңмағы. Мин бик йылдар буйы йөрәгемә был ерҙәрҙең йәмен тулғаным. Мин бик йылдар буйы йөрәгемә был ерҙәрҙең йәмен тулғаным. Киткән саҡта йәргә яҡын ерҙәр, тағы бағам һеҙгә туҡталып. Рәхмәт барығыҙға кешеләрем, рәхмәт миңә тәүге урмағым. Рәхмәт барығыҙға кешеләрем, рәхмәт миңә тәүге урмағым. Рәхмәт миңә тәүге урмағым. Ай, Афарин ҡызлар. Алҡышлап алығыҙ әле үзегеҙгә.
Менә үзегезнең ансамбль белән әзрәк таныштырып үтсәгез иде. Безнең коллектив Макар ынҗылары дип атала. Һәм бик күп елдар безнең ансамбль төрле ярыштарда, смотрларда, конкурсларда катнаша. Авылыбызда һәм районда үткән мәдәни сараларда безнең сыгыштарны көтеп алалар һәм яңгылышмасмын. Коллективтың төп өлеше укытучылардан. Монда укытучылар төрле фән укытучылары бар. Мәктәпкәсә төркемдән тәрбияселәр шунда. Без күмәкләп шулай йырлайбыз, вакытыбызны күңелле үткәрәбез. Амин. Аллага тормышта да шулай җыр моң белән яшәргә язсын. Рәхмәт, рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, Макар авылында шундый чибәр, талантлы кызлар. Марсель, Әү, хистәргә бирелеп китмә. Әйдә бергәләп Макар авылы агынәйләрдән йырын тыңлайык. әйдә. Без һезгә Макар авылында гына йырланган такмактарны йырлап ишеттерәбез. Батыргәрәй такмактары. İsimler üzülüre, malay sesleri bilire, şuna üzülüre. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Yıllara diyen kamış, yüzlerinden işitirler, yılama diyen kavuş. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Kara kaşımak yaka, kara kaşımak yaka, isibet gitmeyi faka. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Hibergeni yuvale, yüreği verne hele, hibergeni yuvale. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Kufer kurtarılmıyor, oynamağa sakınmaz, kufer kurtarılmıyor. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Elleri, gülleri, elleri, eller ele. Әү. Тукта әле. Ай, гафу итегез. Менә Өлфәт абыйның уйнаган ишетеп калдым да үзем дә дәртләнеп киттем. Баянда уйнасы килеп китте. Гафу итегез кызлар. Сүз сезгә. Taşkın yazda yeşilisi, yüreğime hıymağanday, dilemeli yanlarına, çiçeğiley ummağından, kırlar dağı, avılımdın inak dağı, attı bende yırdarmımı, darmındardın da sırlağı, kırlar dağı, avılımdın inak dağı, attı bende yırdarmımı, darmındardın da sırlağı. Tünerekten yaş kısıttı, kızgayı girdi yerde.
dertli itib jırlap jiberdiniz. Hatta biz dertlenip gittik, biyisiler kelip gitti. Edegzel tagın birer jır bilen bizning tomoshachilarimizni quvandırığız. Kazlar yine yılın yakar. Укыйһыңмы, эшләйһеңме, өйләнгәнһеңме? Әле укып йөрим Салават музыка колледжында, хор бүлегендә. Өйләнмәгәнмен әле. Нимә белән безне куандыраң бүген? Башкорт халык йыры Абдрахман менән. Тыңлайбыз. Уңар гына умлык аюн акык алдыр егет эйәр
Бейейбез! Келін көрге келді. Қайда біздің келініміз? Көрхадалы кеу келінімізді.
Марсель, ниндәй тавышы? Бу менің уйлауымча, рус халық фольклор ансамблі Петровщане якындая. Идел читкәрәк барып күзәтеп торыйгыз. Расцвели цветы лазоревые, расцвели цветы лазоревые, распошли, духи малиновые, распошли духи малиновые, давайте в тех лугах, да я выкормлю коня, в тех лугах, да я выкормлю коня. Ох, девчата, в цвету трава, косить пора. Ну и завтра. Аноня, давайте Святого Петра повеселим. Запевайте, девчат, пчелочку. Яровая, Да ты, пчелочка, чего рано зазвенела, чего рано зазвенела, чьи головка заболела, чьи головка заболела, по полю долетаю. Hürmetli televizyon karşılar. İşinbay rayonu kurulguşça көп милләтле район булып чыкты. Һәм менә сезнең алдыгызда Илем Чуваш фольклор ансамбле. Вот как переводится Илем? Название. Илем переводится красота. Красота. Күрдегезме? Бик матур ансамбль сезнең алда тора. А как будет здравствуйте вот для наших телевизоров? Авани. Авани. Авани, хөрмәтле тамашачылар. Әйдәгез, порадуйте нас своим выступлением. Черем вырдать саралза, я на чамрак не мерцем, а совнижем кидем сана, я мраю чаин дем.
нижем кидем сана, Йомраим чаен день. Йомраим кулен шалат, Илер дед колокойванен, Шамрак мажар кулен удар, Йомраим күтінен. Шамрак мажар кулен удар, Йомраим күтінен. Шурам бушта айфаларде, Уяк шурiyeri ben, Peçin yıldaş aykumgan jen, Lapka şile verileren. Peçin yıldaş aykumgan jen, Lapka şile verileren. Lapka şile verileren. Көп очракта баянистлар ансамбль янында, солистлар янында уйнап кына торалар. Менә инде сезнең алдыгызда Валентин Александрович, ул инде үзе уйнап, үзе җырлый да һәм үзе җырлар да яза. Я думаю, вы порадуетесь сольным исполнением наших телезрителей. Tavana yalavan, tavana kedes, Ulama şirlalı pakşizen. Alaran tıkta tuya çeneş, Sar kerzem yaşta çizem. Alaran tıkta tuya çeneş, Sar kerzem yaşta çizem. Ate annem Parzasına pil, Pire ozatını tavan gel. Yoçerzen gede ayakrap, Tavan gel bulana şavasram. Yoçerzen gede ayakrap, Tavan gel bulana şavasram. Bunda tavan zem yalatoli, Şitse gurmaşkın çeneşem. Bezen yori boyagoli, Çuna havasalak parnele. Bezen yori boyagoli, Çuna havasalak parnele. Tavan yalavan, tavan gel, Kamara suratını tavan gel. Ateş urdini gel, çaplişu, Anne şakırını gel, tutalişu. Ateş urdini gel, çaplişu, Anne şakırını gel, tutalişu. Anne şakırını gel, tutalişu. Ишимбай районы буйлап сәяхәтебез безнең дәвам итә. Һәм хәзер без килеп җиттек. Үргә Иткол авылына. Әйе, һәм монда күп җирдәге сыман яшь талантлар бик күп. Һәм хәзер алар безне ашкынып
kütüp duralar. Eydəgiz әле, яшьләр, кызлар, siz hazırmı? Hazır. Eydəgiz, tamaşaçılarımızı kuvandırıp җибәрегез. Ишембай районының күп ерләрендә булдык һәм һәр ерләрдә безне катнашучылар ашкынып көтәләр. Әйе, менә белүебезчә, Умырзая фольклор ансамбле дә иртәннән бирле безне ашкынып көтеп торган. Кызлар көтә-көтә арып бетмәдегезме? Юк, арыманык. Карагыз әле, нинди күтәренке кәефтә алар безне каршы алдылар. Әйдәгез әле, шулай ук тамашачыларыбызны да куандырып җибәрегез. Bilmediğin
әллә, үзең һиздермәгәсен дә, һизмәйдиһеңме әллә, үзең һиздермәгәсен дә, һизмәйдиһеңме әллә. Җимеш ансамбленең матур кызлары сезнең өчен нәкъ Матур ТВ телеканалында гына. Тапшыруыбыз юкка гына Матур моң илендә дип аталганын барыгыз да аңлыйсыздыр инде. Чөнки безнең республикабызда гына шундый моңлы җырлар, моңлы җырчылар бар. Тәнзилә апай, һезгә нисә яшь? Миңа 63 яшь булды. Ә менә сезнең җырлау ул профессиональ эшме, әллә сез башка һөнәрдә? Мин профессиональ түгел, балалар бакчасында эшләнем. Хәзер инде хаклый алдамын. Сез безне хәзер җыр белән куандырасыз бит инде. Менә баянист белән танышып битәс килгән иде. Рәҗәп Сайфуллович ул Ишембай районында эшләй. Аккомпаниатор. Аккомпаниатор. Иң алдыңгы районның баянчысы дисәк тә була инде. Әйе. Әйдәгез, сезне тыңлыйбыз.
Әмсәрия апай, йырыгы тураһында бер нисә һүз әйтә алаһығыҙмы? Эйе, әйтеп китәм. Был йырланасаҡ йырымды беҙҙең олатайҙар йырлап йөрөгәндәр. Ул ваҡытта 1712 йылғы һуғыш ваҡытында уҡ ошо йырҙың һүҙҙәре менән йөрөп ҡайтҡандар. Шул йырҙар беҙгә мираҫ булып ҡалып, беҙ үҙебеҙ шул йырҙарҙы йырлап йөрөйбөҙ. Әлеге йырланасаҡ йырым «Ҡарағай» тип атала. Ул йырҙы мин Сағыҙулла бабайҙың йырын атайым мәрхүм әйтә торғайны. Сағыҙулла абзыйымдың йырын йырлайым әле тип. Рәхмәт, тыңлайбыҙ. Ҡарағайҙа тигән ай ҙур ағас, мине булмай кирәм булмағас, булмағас. Мине булмай кирәм булмағас, булмағас. Әйтер һүҙҙәремде әйт алманым. Тел ярҙамсыларым булмағас, булмағас. Ҡарағайҙа тигән ай ҙур ағас, ыҙғыр елдәргә лә бирешмәй. Ыҙғыр елдәргә лә бирешмәй. Ирмен генә тигән аҫыл иргә, башты түбән эйеү килешмәй, килешмәй. Башын түбән эйеү килешмәй, килешмәй. Сезнең алдыгызда Насырова Әлфия апа. Менә Әлфия апа, менә сез шулай еш аланга чыгып, яланга чыгып, менә баян белән бергә җырлап утырганыгыз бармы? Бар. Кел шулаймы? Гел тибинде эштеле онытырга ярамай. Эшләйбез дә, шул арада җырлыйбыз да. Хәзер пенсияла инде. Әйдәгез әле бергәләп, тыңлап алыйк әле. Барсын да куандырыгыз әле, табигать кочагында моңлы тавышыгыз белән.
һәр районның танылган халык артистлары бар. Менә шушында Ыткыл авылында туып үскән, барыгызга да таныш булган Мәүлетбай Ганиетдинов туып үскән. Һәм бу ел аның исеме белән багышланган конкурс үткән. Шул конкурста гран-при яулаган Валиева Зөлфия сезнең каршыгызда. Әйдәгез әле барса да шушы җиңүегезне раслап, үзегезнең йырыгызны башкарып үтегез.
Хәзер Шаяндар ансамбле безне әкият дөньясына алып бара. Шушы матур табигать кочагында яшь кызларның биегәннәрен сез күрдегез. Ә хәзер сезнең алда Тәйрүк бию ансамбле кызлары. Алар бер дә калышмый, һәм сез аны хәзер барыгыз да күрерсез.
Hayırlı kiş isen de bulayındı. İşinbay rayonu bilap tapşırığımızı düşüre kiş vakıtına kelip жетtim. Hem biz Tortauga kelip ettik. Bizni mine şunday matur etip, jir-ming bilen Boshqirt xalq folklor ansambli xosini qarshi oldilar. Aferin sizga. Ürülengen bedere ak kayından yaz günleri havan iskenmen sul kayın yanında yine adılap kusağıma alıp üpkenmen her yaz kilem oşu kayınlıkka kuşlar oynağanın üzüleyim kayın arahınan elle yaşlığımda ezilleyim. Hop hop. Anlaşılır. Hop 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 hop. Hop hop. Oy!
Еганы ярдар, бары бірі ятыр. Hopp, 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 hopp. Anlatılay. Hopp, hopp. Hoppa. Такая красивая природа вокруг, такие яркие костюмы у вас. Ну, все радует глаз. Представьте, пожалуйста, свой ансамбль. Народный вокальный ансамбль «Рябинушка». Слово вам. Запрягай-ка, батька, лошадь на серую лохматую. Поедем, батенька, на хуторочек, тот девчоночку засватаем. Поедем, батенька, на хуторочек, тот девчоночку засватаем. Вот ты серая лошадка, да что ж ты рысью не бежишь? А черноглазая моя девчоночка, да расскажи, о чем грустишь. А черноглазая моя девчоночка, да расскажи, о чем грустишь. Я по садику гуляла, цветочки алые рвала, да потеряла я свое колечечко, его найти я не смогла. Да потеряла я свое колечечко, его найти я не смогла. Укатилась колечко, по садику вертелась, не нагляделись мои глазеночки, да на кого хотелось. Не нагляделись мои глазеночки, да на кого хотелось. А я правою рукою обниму казачку за плечо. А черноглазая моя девчоночка меня целует горячо. А черноглазая моя девчоночка меня целует горячо. Моя девчоночка меня целует горячо.
матур табигать кочагында, шундый гүзәл затлар арасында, яшь йөрәкләр ансамбле арасында торам. Менә кызлар, менә безнең артта бит инде шундый матур тау, менә шу тау турында бер-ике сүз әйтеп үтсәгез иде. Bizim bu tau elek-elekten, ulatay, olasaylardan kalgan, miras итеп bizge kaldırganlarılar. Biz alardı haklaybız, biz de haklanık, bizim balalarga, haklarga kıtırıp kalsın. Ömürlük, мәңгі, şatlıklı, bәхетлі итеп, ышында келіп көмәкләшеп, гүрләп, шаулашып, байрам итеп йөрһеннәр. Амин, шулай булсын. Һәм шушы матур туган ягыгыз турында такмаклар белән тамашачыларыбызны куандырып җибәрегез әле. Beldirir pişadakların döner boylarından, yemli yurmatı yerine saltırak tav bilinden. Tırdarik-tarik-tayım, yemli yurmatı yerine saltırak tav bilinden. Bayram yeri gürlep tıra tavun bilinde, bunday saksa kembeyime artistler ödemizde. Tırdarik-tarik-tayım, bunday saksa kembeyime artistler ödemizde. Eyde basayı gale, birge basayı gale, beyiyik de yırlayık da köngül asayı gale. Tırdarik-tarik-tayım, beyiyik de yırlayık da köngül asayı gale. Eyde katırak bas beyigende kurhende, bastan yırda uçıgara, kışkalakta tihinde. Tırdarik-tarik-tayım, bastan yırda uçıgara, kışkalakta tihinde. Astarırın gillep bilen ürlügenderiminen, bir yaşay ve dost işlerden dertigenderiminen. Tırdarik-tarik-tayım, bir yaşay ve dost işlerden dertigenderiminen. Durmuşumuz bilek matur muldurmuş da yaşaybız, ışanıslı hem bäxetli bilin kilese gibi. Tırdarik-tarik-tayım, ışanıslı hem bäxetli bilin kilese gibi. Işanıslı hem bäxetli bilin kilese gibi. Qarali Marсель, her katnaşmasının kostümü көзден яуын алып тора. Әйе, сен дөрес сөйләсәң. Барсында костюмнары шундый матур. Менә кызлардан сөресе килә. Шушы костюмнарның дизайнларын сез үзегез уйлап табасызмы? Әйе, үзебез уйлап таптык. Бик матур, бик матур. Һәр костюм катнашчыларны, аларны тагы да бүтә яктан ачып тора. Дуслык ансамбле безне җыр белән, данлыклы Yeти кыз йыры белән куандыра. Sığıp gitkenimde birge kaldı yetti kız. İlge sığıp gitkenimde birge kaldı yetti kız. Yeni heygenin kütürge tip hudun bildi yetti kız. Yeni heygenin kütürge tip hudun bildi yetti kız. O yetti kız, koy tamilge biri yok. O yetti kız, koy tamilge biri yok. Namı taklap kulge batkan gaye biter yeri yok. Namı taklap kulge batkan gaye biter yeri yok. Tunlu yoklu deren kulde ismeligim bulgan kul. Tunlu yoklu deren kulde ismeligim bulgan kul. Yetti kızı tartıp alıp bäxetimde yuygan kul. Yetti kızı tartıp alıp bäxetimde yuygan kul. Ormandın kara taşı küp yaşagan tiyagim. Ormandın kara taşı küp yaşagan tiyagim. Yetti kızın konun almay gürge inemet tiyagim. Yetti kızın konun almay gürge inemet tiyagim.
Яны һөйгәнен көтөргә дип үден бирде ете кыз. Яны һөйгәнен көтөргә дип үден бирде ете кыз. Яны һөйгәнен көтөргә дип үден бирде ете Матур моң илендә тапшыруы башланганынан күп вакыт үтмәне. Әмма ләкин көннән-көн мәхәббәт яулый бара. Тамашачылар арта, катнашучылар безне ашкынып көтеп торалар. Һез үзегез аны күреп торасыгыз. Әйе, районның табигатьләре, талантлары безнең тапшыру аша сезгә таныла. Матур моң илендә тапшыруы белән бергә булыгыз. Һезнең менән бүген булды Марсель Мусавиров Һәм Гөлназ Бүләкова. Исән сау булыгыз. Һау булыгыз.